Сәлам, сез татарча беләсезме? Габдулла Тукайның туган көнен беләсезме? Әйе, беләбез, 26 апрель. Габдулла Тукайның кайсы әсәрләре белән танышсыз? Су анасы әсәре белән һәм Шүрәле әсәре. Исәнмесез, хәерле көннәр. Сез татарча беләсезме? Беләбез инде, кызым, ничек инде татарча белмәскә ди. Без татар мәктәбендә тәрбияләнәбез, классташлар бүген очраштык. Сөйләшеп йөрибез, рәхәтләнеп, без классташлар. 45 ел элек без бетергән идек мәктәпне. Менә хәзер килдек тә тагын 46 була инде очраштык. Яхшы, ә сез Габдулла Тукайны беләсезме? Габдулла Тукайны беләбез. Габдулла Тукай белән минем бабаем бер елга. 1886 ел. И, алар бер елга инде бабаем бик күптән инде уже бу дөньяда юк. Алар дәү әнием белән икесе бер көнне, бер сәгатьтә бу дөньядан киттеләр. Шуңа күрә миңа Габдулла Тукай белән бер елга булгач, якын ие. И туган тел, и матур тел, әнкәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Рәхмәт сезгә бик зур. Без Тукайны өйрәнеп үстек, балаларыбызга да өйрәттек, балаларыбыз татарча бик матур сөйләшәләр. Менә хәзер оныкларыбызга Тукай әкиятләрен укыйбыз. Менә бик яратып Шүрәлене укыйбыз, Су анасын укыйбыз, 4 яшь тула оныгыма. Менә татарчаны Тукай әкиятләрен бергә онытмыйбыз, гел укып торабыз. Бик ошый безгә, горурланабыз. Рәхмәт сезгә, рәхмәт бик зур. Исәнмесез? Исәнмесез. Хәлләрегез ничек? Аллага шөкер, үзегездә ничек? Инде барысы да әйбәт. Сез Габдулла Тукайны беләсезме? Әйе, беләм. Ничәнче елда туган? Туган көне кайчан аның? Габдулла Тукай 1886 елның 26 апрелендә. Әйе, дөрес. Сез аның нинди әсәрләрен беләсез? Иң яратканы ул Су анасы белән Шүрәле, чөнки кечкенә вакытта аның шигырьләрен ятлап, төрле концертларда сөйләп йөргәнем бар, шуңа шулай. Су анасы, Шүрәле иң яратканнарының берсе. Яхшы, рәхмәт сезгә бик зур. Кызлар, сәлам, сез татарча беләсезме? Әйе, беләбез. Тукайны беләсезме? Беләбез. Тукай кайчан һәм ничәнче елда туган? 26 апрель көне 1886 елда. Әйе, Тукайның кайсы әсәрләрен яратып укыйсыз? Туган тел. Пар ат шигырен бик яратам. Укып күрсәтә аласызмы, сөйләп? Әйе. Чиктереп пар ат Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны кучер, суккалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый. Искән әкрен җил белән агач, яфраклар калтырый. Һәр тараф тын. Уй миңа тик әллә ни җырлый, көйли. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Рәхмәт бик зур. Вы знаете татарский? Нет. А Тукая знаете? Абдулла Тукая. А какие его произведения знаете? Никаких. Даже Шурале не знаете? Шурале знаю. Ну вот, супер. Су анасы. А, Вон, водяная, сидит. которая. Да, да, да. Да, да, водяную знаю. Все, хорошо, спасибо вам большое. Бездә паркта тотканнар. Менә кеше дә кочып китте ахры безне күргәч. Белмим. Өйрәнергә кирәк. Татарча белүчеләр бик сирәк һәм бу бүгенге көндә бик кызганыч. Дуслар юк, татарлар юк. Бик әз татарлар. Сәлам. Синең исемең ничек? Минем исемем Аналия. Яхшы. Син Габдулла Тукайны беләсеңме? Беләм. Нинди әсәрләрен беләсең аның? Шүрәле, Су анасы. Яхшы. Аның туган көнен беләсеңме кайчан икән? 26 апрель 1886 ел. Исемдә калды. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Пока-пока. Сез Габдулла Тукайны беләсезме? Аның кайчан туган икәнен әйтә аласызмы? Или 12-нче, или 26-нчы. 26 апрель, әйе. Аның кайсы әсәрләрен беләсез? Знаете Габдулла Тукая? А? Габдулла Тукая, знаете? Да. Какие его Туган произведения? тел, матур тел. Әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә күрдем. Бу тел аркылы. Иң элек әнкәм бишектә, бу тел белән бишектә көйләгән. Аннары әбкәм төн буе әкият сөйләгән. Габдулла Тукай, Шүрәле, Театр, Милли моңнар, Су анасы, Исемдә калганнар кебек күренекле әсәрләрнең авторы.